Габдулла Тукай Шүрәле, театр, китап, шагыйрь, милли моңнар, Казан һәм Казан арты, Печән базары, Яһүд яңа кисеп баш, Су анасы, исемдә калганнар кебек күренекле әсәрләрнең авторы. Тукай жайыкта язган вакытта менә шушы Фикер газетасы белән, аннары соңрак инде Әл-Гаср Әл-Җадид журналы белән эш иткәндә, Углар сатирик журналы белән эшләгәндә, аның бу әсәрләрен шушы матбугат шаралары аша жайыкта гына түгел, Петербургта, Казанда, Уфада татарлар яшәгән башка өлкәләрдә дә белгәннәр. Ничек белгәннәр икән? Интернет юк, анда электронкадан җибәреп булмый. Ничектер менә шул заманда да алгы карашлы татар кешеләре хәбәрдар булганнар. Кайсы шәһәрдә нинди газета чыга, нинди талантлы кешеләр бар. Без теге Тукай блогер дип атагач та, менә бүгенге блогерлар белән чагыштырсаң, 19 яшьлек блогерлар баралар. Күп аудиторияларда Саша Спилберглар бар, шулай бит. Алар шуннан да зур аудиторияга йогынты ясыйлар, язалар, сөйлиләр. Әмма дә ләкин һәр кайсы үзенең яшьтәшләренә генә ориентир тота. Шулай бит. Анда менә безнең Илназ бар татарда, анда Ринат бар. Барбер теге яшьләрчәрәк, алар да бик яшьләрчә түгел инде, 19дан алар да зуррак, шулай бит. Тукай 19-20 яшендә аннары Казанга килгән чорында язган әсәрләре, ул үзенең яшьтәшләрен генә берләштерә торган әсәрләр булмаган, эшчәнлек булмаган, ул инде төрле яшьтәгеләр, төрле анда социаль катламдагылар, ничек дип әйтим, байлар да, ярлылар да укый торган, берләштергән кеше булган. Менә шунысы да аның феномен булган. Тукай бүген блогерлар заманында блогер була алыр идеме? Нинди, ничек уйлыйсыз? Нинди социаль челтәрдә популяр булыр иде ул? Facebook, Контакт, Twitter, Instagram. Менә инде уйлаган идем. Миллионлаган подписчиклар. Instagramда. Менә мин дә уйлаган идем Facebook дип әйтерләр дип. Чөнки анда да күбрәк теге сәяси темалар бит инде. Тукай да үзенең заманасының менә шундый сәяси блогер була алыр иде. Шулай бит. Яки була алыр иде. Тукай менә шушы кыска гына яшәгән вакыт эчендә бик күп шәһәрләрне күргән. Һәм travel блогер дигән сүз бар, йөргән җирләрендә бөтенесен шулай бит путешественник, сәяхәтләрдә күргән белгәннәрне язып фотога төшереп бара торган. Хәтта җаектан Казанга килгән арада гына да менә никадәр әйбер күрергә күреп булган һәм күргән ул, шулай бит. Аларның барысын да ул кәгазьгә төшергән, инде телефоны кулында булса, смартфоны, ул инде фотога төшергән булыр иде. Төрле мультимедианы кулланып, фотосын, видеосын һәм зур бәлки лонгридлар куер өчен Facebook яхшы булган булса, миңа калса Тукайның аның Twitterга да булыр иде кызыксынуы, тартылуы һәм Тукайча гына, кыска гына әйтеп, үзенең фикерләрен шушы социаль челтәрдә дә калдырыр иде. Ләкин менә карап торам, Тукайның шәхесен берникадәр аны серле шәхес диләр бит инде, ул теге халык янында, халык каршында, публикада бик чыгыш ясарга яратмаган дип беләбез, ләкин менә фотографияларын карап торам, аның фотографиялары байтак. Димәк, ул фотография төшкән, бәлки төшергә яраткандадыр. Шуңа күрә уйлап торам, YouTube'та да аның берәр каналы булыр иде. Ул берничә гәҗит журналда эшләп килгән. Шуңа күрә бер генә платформасы бетә алмасы миңа калса. Иң популяр булган Instagramны үзләре. Мин белгәнемчә ул бит инде кемнәргәдер каршыда килгән, оппозиционер да булган, үзенең фикерен ачык һәм турыдан-туры белдергән. Шуңа бәйләп уйлап караган чиракта иң популяр блогерлар рәтендә булыр иде Тукай. Чөнки аның фикере күп кешегә кызыклы булыр иде. Ләкин шул вакытта аңа аяк чалышлар да аз булмасы миңа калса, һәм дәүләт тарафыннан да бәлки яклау табган түгел, кыйналуда берәр камчы сыртына салырлар иде. Ул барбыр замана агымына кушылмый калмый алмас иде. Шуңа күрә сәясәттә дә булыр иде ул, шоу-бизнеска да үзенең фикерен бик шәп кенә итеп җиткерер иде. Бүгенге вазгыятькә дә шактыйган саллыгына үзенең фикерләрен яудырыр иде. Ни өчен бүгенге көндә менә татар телле блогерлар арасында сәясәтне, бүгенге вазгыятны аңлатып бирүчеләр юк диярлек? Блогер ролен үтәүчеләр бик аз гына микъдары алар сәясәт белән кызыксыналар, аларга күбесенчә менә шушы үзләренә хайп җыю өчен шушы сары пресса өлкәсен күздә тоталар. Бу беренчедән, икенчедән миңа калса курку хисе. Тукайның да авызын ябарлар иде. Тукайның авызын
ул миңа калса куркыттырмас. Беренче чиратта социаль челтәрләрне алып бару бүгенге көндә барбер күпләр өчен ул да булса подписчикларын арттыру, алар аша бәлки берникадәр коммерциягә чыгу, акча эшләүдер име, шуңа күрә һәрбер блогер карый җайлырак теманы, хайплы теманы, кеше күбрәк укый торган тема. Монда ике сәбәп тә бар. Беренчесе блогерның үзендә, аның акылында, аның фикерендә, мин берәүне дә хәзер рәнҗетмим, берәүне дә гаепләмим. Шушы эшкә алынган очракта һәрбер блогер үзенең жанын алып карый дип әйтергә. Икенчесе аның халыкның шулай ук менә шушы сәяси темаларда кызыксынуында. Чөнки аңлыйбыз, бүгенге көндә бигрәк тә безнең үзебезнең телдә аралашучы милләт вәкилләрендә сәясәткә барбер кызыксыну аз. Минем фикеремчә инде ул Facebook социаль челтәрендә аеруча да популярлык казаныр. Ни өчен дигәндә ул шундый теге күбрәк сәяси темаларга кагылган әйберләр белән дә шөгыльләнгән бит инде. Һәм Facebook инде бу Аблатукайга күбрәк туры килә дип уйлыйм. Безнең мәсәлән Instagramнарга карасак, теге Instagram ничектер күңел ачу өчен, ял итү өчен шундыйрак ни бит инде ул теге формат. Facebook мәсәлән да YouTube форматы шулай ук менән дә сәяси темаларны күп күтәрәләр. Бу форматлар социаль челтәрләр Тукайга күбрәк туры килер дип уйлыйм.